Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Во-первых, держать руку на пульсе, постоянно быть на связи с бизнесом. Район башлыгы актуаль проблемаларны яңа интернет-мәйданчыкта күтәрде. Показатели, которые я считаю, что показатели, которые неплохие. Ознакайда шәһәр судында узган елга йомгак ясадылар. Кыргылдарларның кармагы хәтер, машина алам дип башына бәлә алган. Әлмәт районы башлыгы яңа интернет-мәйданчыкларны үзләштерә. Тимур Нугубанов чираттагы традицион тур эфирын үзе өчен гадәти булмаган форматта Telegram һәм ВКонтакте социаль шелтәрендә үткәрде. Анда ул яңа мәйданчык аның һәм аның командасы өчен бөтенләй гадәти булмавын, ләкин иртәме соңмы барысы да нормага киләчәк дип билгеләп үтте. Шулай ук спикер әлмәтлеләр хәзер әлеге ике мәйданчыкка мөрәҗәгать итә ала дип өстәде. Тур эфирда күтәрелгән актуаль проблемалар турында алдагы материалда. Әлмәттә кече һәм урта эшмәкәрлек белән эшләү буенча оператив штаб эшли башлады. Оператив штабны Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең икътисад буенча урынбасары Андрей Николаевич Подавалов җитәкли. Район башлыгы оператив штаб тарафыннан һәрбер тармак белән бу медицина өлкәсе, транспорт компанияләре, автомастерскаялар, IT компаниялар, сәүдә, машина төзелеше буенча очрашулар уздырыла башлады һәм алга таба да дәвам итәчәк дип билгеләп үтте. Во-первых, держать руку на пульсе, постоянно быть на связи с бизнесом. Беренчедән без даими бизнес белән элемтәдә булырга тиеш. Бу бик мөһим бурыч. Һәр тармакның үз үзенчәлеге бар. Иртәгә бездә чираттагы Zoom очрашу планлаштырылган. Бу максатлар өчен без Әлмәт эшмәкәре Марат Бахаутдиновны, ул инде 4-5 ел Кытайда яши, җәлеп итәргә булдык. Одного предпринимателя, который уже на протяжении, по-моему, 4 или 5 лет живет в Китае, сам он выходец из Альметьевского района. Район башлыгы йортларны капиталь ремонтлау буенча сораулар күп килүен искәртте. Идарәче компанияләр тарафыннан йортны файдалануга тапшыру һәм соңгы капиталь ремонт вакыты йортның конструктив һәм инженерлык системаларының торышы, аларның тузуын һәм норматив хезмәт итү вакытын күз алдында тотып исәпкә алынды. Озак вакытка исәпләнгән программа нигезендә район 3 еллык кыска вакытлы планнар эшли. 2022 елга Әлмәт муниципаль районында 39 күп фатирлы йортта гомуми милекне капиталь ремонтлау. Шул исәптән 2 торак йортта 2 лифт алыштыру планлаштырылган. Если ваш дом не попал в текущий, вернее, план капитального Әгәр сезнең йорт капиталь ремонт планына эләкмәгән булса, бу капиталь ремонт анда гомумән үткәрелмәячәк дигән сүз түгел. Кызганычка каршы барлык йортларда да бер үк вакытта капиталь ремонт ясау физик якта мөмкин түгел. Во всех домах одновременно физически просто невозможно. Шулай ук Тимур Нугубанов проблемалар килеп чыккан очракта, мәсәлән, Түбә ага икән, агымдагы ремонтны беркем дә бетермәвен, идарәче компаниягә мөрәҗәгать итәргә кирәк булуын искәртеп үтте. Чираттагы тема шәһәр урамнарыннан кар чистарту һәм чыгару буенча актив эш дәвам итүе. Мартның 2 атнасында шәһәр автомобиль юллары идарәсе 1335 КАМАЗ кар чыгарган. Идарәче компанияләрдә йорт яны территорияләрне кардан чистарту эшләрен алып бара. 1 марттан 15 мартка кадәр 4000 кубометр кар чыгарылган. Бу 333 КАМАЗ кар. Күп фатирлы торак йортларда 520 түбәне боздан һәм кар бүрекләреннән чистарталар. Район башлыгы шулай ук әлмәтлеләргә газ үткәрү буенча субсидиягә гаризаны 2022 елның 1 декабренә кадәр тапшырырга кирәк булуын искәртте. Әлеге субсидия бер йортка бер тапкыр гына бирелә. Заявки нужно подавать, там ничего сверхсложного, единый оператор газификации на сайте. Гаризаларны бердәм газлаштыру операторына тапшырырга кирәк. connect.gaz.ru сайтына. Барлык хәрефләр инглиз телендә языла. Шулай ук гаризаны дәүләт хезмәтләре сайтында бирергә мөмкин. На сайте госуслуг тоже это можно сделать, на госуслуги.ру. Субсидиягә гаризаны даими яшәү урыны буенча теркәлгән торак урыны милекчесенә 2022 елның 1 декабреннән дә соңга калмыйча бирергә кирәк. Безнең республикада сәүдә белән хәл катлаулы булып кала бирә. Төрле товарлар белән бәйле проблемалар бар. Ваклап сату сәүдә нукталарына азык-төлеккә югары ихтыяҗ белән очрашырга туры килә. Бәяләр мониторингы күрсәткәнчә, беренче булып челтәрле булмаган кибетләр бәяләрне арттыра башлаган. Район башлыгы Тимур Нугубанов туры эфир вакытында Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең икътисад буенча урынбасары Андрей Подавалов безнең азык-төлек челтәрләре складларына чыгып тикшерү үткәргәнен билгеләп үтте. Безнең районда азык-төлек продуктлары җитәрлек, әлмәтләрне үзләренә зыян сала торган артык ажиотаж тудырмаска чакырды. Самое главное в таких ситуациях, когда вдруг начинается какой-то ажиотаж, не надо этому ажиотажу и панике поддаваться.
Шулай ук район башлыгы Әлмәт районында авыл хуҗалыгы ярминкәләре ачылуга әзерләнә башлануларын искәртте. Алар күбрәк традицион булачак, әмма хәзер өстәмә продукты бәрәңге, ит, сөт, йомырка, шикәр кертү турында уйлыйлар. Беренче шундый ярминкә 19 мартта Торговый двор сәүдә үзәгендә сәгать 9-да планлаштырыла. Нагуманов сүзләренчә, чара һәр атна саен узачак. Шуңа күрә азык-төлек җитмәү турында борчылмаска мөмкин. Бүгенге көннән башлап ОРВИ симптомнары белән хезмәткә яраксызлык турындагы белешмәләрне дистанцион алу туктатылды. Таҗлы вирус һәм омикрон штаммы белән авыручылар саны югары кинәт үскән чорда, төгәлрәк әйтсәк 11 февральдән больничныйны 122 телефон номерына шалтыратып, оператор белән аралашканнан соң дистанцион рәвештә алып булайды. Бу очракта пациент сәламәтләнү белән электрон больничный дистанцион рәвештә ябылып, бөтен мәгълүмат социаль иминiyet фондына тапшырыла иде. Шулай итеп, әлеге дәврдә яраксызлык турындагы белешмәне дистанцион рәвештә 2527 кеше рәсмиләштергән булган. Хәзер больничныйны сырхауханәгә килеп, табиб тикшерү нәтиҗәләре буенча гына алырга мөмкин. Азнакай районында узган елгы эш нәтиҗәләренә йомгак ясау дәвам итә. Шундый чара шәһәр судында да булып узды. Анда район башлыгы Марсель Шайдуллин, федераль һәм җәмгыяви судьялар, суд аппараты хезмәткәрләреннән тыш райондагы хокук сагы органнары һәм учреждениеләре вәкилләре дә катнашты. Бу хакта махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Әлеге очрашу түгәрәк өстәл сөйләшүе форматында узды. Еллык эшчәнлеккә йомгак ясап, шәһәр суды рәисе Илдар Шәрифуллин чыгыш ясады. Показатели, которые я считаю, что показатели, которые неплохие суда за прошедший год, работы всего коллектива. 2021 елда шәһәр суды тарафыннан барлыгы 6324 эш һәм материал тикшерелгән. Бу сан алдагы ел белән чагыштырганда 22%-ка күбрәк. Коллективта көчле профессионаллар эшли, киләчәктә дә шушы югары планканы төшермичә, бердәм булып эшләргә язсын, диде район башлыгы Марсель Шайдуллин. Несмотря на эти все трудности, мы должны быть вместе. Поэтому самое главное – это доверие нашего населения. Поэтому здесь работают профессионалы. Алга таба алдынгыларга республика дәрәҗәсендәге бүләкләр һәм районның 90 еллыгы уңаеннан медальләр тапшырылды. Я работаю секретарем совещания уже. Биредә мин 2 ел эшлим. Бу ел катлаулы булды, ләкин шуңа да карамастан нәтиҗәләр канәгатьләндерә. Алдагы елда да эшне сыйфатлы итеп башкарырбыз дип, уңышлы төгәлләрбез дип ышанам. Отправлять правосудие. Я работаю в Азнакайском городском суде с 2000 года. Шәһәр судында мин инде 2000 елдан бирле эшлим. Барысы 21 ел. Дус һәм тату эшлибез. Һәрберебезнең уңышы ул бөтен коллективның бердәм хезмәт нәтиҗәсе. Үз коллективыма зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Алга таба да аңлашып, бердәм булып эшләрбез дип ышанам. Что мы и впредь будем также дружно работать. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт полицейскийлары гамәлдә булмаган автомобиль саткан интернет-мошенникны тоткарлады. Зыян күрүче хәбәр иткәнчә, билгесез кеше алдау юлы белән оннан 20 000 сум акча урлаган. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенең дежурчәсенә Әлмәт районының Рус Акташа авылында яшәүче бер ир-ат мөрәҗәгать иткән. Полицейскийлар гариза бирүчеләрне бушлай игъланнар сайтында чит ил машинасы сату турында хәбәр табуы ачыклаган. Автотранспорт сатучы килешү кылу өчен алдан таләп куюны сораган. Гариза бирүче сатучыга 20 000 сум акча күчергән. Алдау курбаны булуын аңлап, авыл кешесе полициягә мөрәҗәгать итә. Оператив эзләү чаралары барышында җинаятьчеләрне эзләү бүлеге хезмәткәрләре каракны ачыклаган һәм тоткарлаган. Ул Владимир өлкәсенең Хрустальный шәһәрендә яшәүче 29 яшьлек ир-ат булып чыга. Тоткарланучы үзенең автомобиле юк дип аңлата, ә машинаның тасвирламасы һәм фотосурәтен интернетта тапкан. Ир үз гаебен таныган һәм китерелгән зыянны тулысынча каплаган. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге тикшерүчеләре кулга алынучыга карата Россия Федерациясе җинаять кодексының 159 статьясы 2нче өлешендә каралган җинаятләр билгеләре буенча җинаять эше кузгатты. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге материаллары буенча Олия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы реклама бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. У меня такая проблема была. Мне, оказывается, стыдно много худеть. Сәламәт яшәү рәвеше үзебездән тора. Әлмәттә иң яхшы яшь вокалистларны билгеләделәр. Во-первых, должны быть крепкие нервы. Спартакиада кысаларында пневматик винтовкадан ату буенча ярышлар узды. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз.
Эфирда яңалыклар вакыты дәвам итәбез. Сәламәт булырга теләү кешенең табигый омтылышы, сәламәтлек кешенең иң мөһим байлыгы. Шуның турында уйлап, сәламәт тормыш рәвеше булдырырга омтылып, башкаларга да сәламәтлекне ныгыту турында кайгырту һәркемнең үзенең иң мөһим бурычы икәнен аңлату теләге белән февраль башында телекомпаниябезнең 7 гүзәл заты үзләре өчен яңа проектта катнашырга батырчылык иттеләр. Бүген аларның тормышында нинди яңалыклар бар икәне алдагы материалда. У меня такая проблема была. Мне, оказывается, стыдно много худеть. Меняемся к лучшему проектында катнашучыларның психолог белән икенче очрашуы булды. Проект лидерының юлында үзенә аерым проблема килеп чыккан. Алсу Амирова яхшы арадаш нәтиҗәләре өчен приз алганда үзен гаепле дип тойган. Начинаешь очень много сбрасывать, у меня появляется чувство, вот почему-то я, ну им же тоже нужно чуть-чуть там показать. Я вот даже вчера Свете писала, ну Света, пожалуйста, не кушай, ты еще дальше должна, давай выходи гулять. Ну вот хочется, чтобы они еще больше скинули. Чувство неловкости, стыда. Да. Гаеплелек хисе белән эшләү ул чын барлыкны кабул итүдә һәм үз-үзеңне тотуда яңа, сәламәт гадәтләр тәрбияләү. Белгеч аңа күбрәк үзенә мөмкинлек бирергә өйрәнергә киңәш итте. По большому счету, это навык получать. Если чаще... Асылда бу алу күнекмәсе. Еш кына үз клиентларым арасында бирергә күнекмәләре артык булуын очратам. Алар башкалар турында кайгырта ала, әмма үзләре турында түгел. Мин үз-үземне кайгыртырга хокуклы түгел дигән уйны бетерергә кирәк. Позволить себе заботиться о себе. Кайбер катнашучылар тормышта үзгәрешләр булуын тоеп, калганнар белән дә уртаклаштылар. Мне немножко тяга к сладкому снизилась. Это, я считаю, очень хорошо. У меня нет такого, что я сейчас прям с ума схожу, что мне нужно срочно там пирожное, шоколад. Беренче очрашудан еш кына артык авырлык азык-төлеккә бәйлелек, ә ул ләззәтлелек синдромы дефициты нәтиҗәсендә килеп чыгуын хәтерлибез. Азык-төлеккә бәйлелек булса, кешедә еш эмоциональ бәйлелек тә була. Аның үз-үзен бәяләве башка кешеләр игътибарыннан хуплау һәм мактаудан тора. Шуңа күрә бу юлы белгеч катнашучылар белән аерым эш алып барды. Также глядя в глаза своему партнеру. Я выбираю любовь, а не боль. Эмоциональ бәйле хәләттән чыгып, шәхси чикләрне төзү өчен һәрберебезнең аерым кеше булуын тою мөһим. Признание вот этого факта, чтобы они ощутили именно телом, когда ты телом это ощущаешь, оно как-то более доходчиво. Одно дело, когда мы понимаем, а другое дело, когда мы это ощутили, это помогает большему осознанию. Меняемся к лучшему проектында катнашучылар үзләренең иң яхшы версиясенә ирешү юлында төрле ысулларны сынап карыйлар. Бу процесс җиңелрәк һәм рәхәтрәк барсын өчен бүген алар астрология буенча белемнәр алачаклар. Кешенең тормышы астрологик чырларга бүленә. Һәр чыр өчен конкрет планета җавап бирә. Бу планетаның сыйфатына карап, кеше билгеле бер йогынты тоячак. Гороскопта кешенең нерв системасының ничек эшләвен анализларга мөмкин булган күрсәтмәләр бар. Нервная система в астрологии, по канонам астрологии связана. Нерв системасы астрологиядә ой белән бәйле. Ой исә 4нче йорт өчен җавап бирә. Ягъни гороскопта ул ашказаны символлаштыра. Моннан туклану һәм кәеф бәйле дигән нәтиҗә ясап була. Вывод. Питание и настроение связаны. Нәкъ менә шуңа күрә ябыгырга омтылучыларның күбесе кайбер кешеләрнең күпме генә ашаса да артык килограммнары барлыкка килмәвенә аптырый. Астролог Наталь карталарын карап, һәр катнашучы өчен индивидуаль киңәшләрен төзеп аңлатты. Халык фольклорамы яки академик вокалмы? Калабызның Фәрит Яруллин исемендәге музыка күллиятендә уздырылган республика күләм яшь вокалистлар бәйгесе катнашчылары шул сорауга җавап эзләде. Иҗади дуэльне безнең иҗат төркемендә күзәтте. Алсу Амирова тулырак. Бүген Әлмәт шәһәренең Фәрит Яруллин исемендәге музыкаль күллиятенә республикабызның Нурлат, Бавлы, Мөслим һәм башка күрше районнардан килгәннәр. Хәзер кызлар үзләренең чыгышларына әзерләнәләр. Музыка күллиятенең бер юлы 2 залында халык фольклоры һәм академик вокал номинацияләрендә иң яхшысы булыр өчен яшь җырчылар көч сынашты. Яшь вокалист бәйгесендә эстрада җырлары башкарылмады. Бу конкурс киләчәктә балаларны классик музыканы тоярга өйрәтә дигән фикердә Клара Хакимова. Ул конкурсның жюри рәисе булып чакырылган. Клара ханым бүген Казан музыка күллиятендә укыта, әмма бу бәйге нигезләмәсен үзе Әлмәт музыка күллиятендә укытканда ук төзегән булган. Кешедә моң үзе белән туа. Үзенең тавышына шул моңны салып, бер генә җыр җырласа да, баланың гомерлеккә кала хатирәсе.
Ойсина Шайгарданова бу конкурска катнашыр өчен Мөслимнән килгән. Конкурс шартлары нигезендә ул 2 җыр башкарды. Нигезләмә буенча беренче җырны ниндидер инструментка кушылып, икенче җыр акапелла музыкасы башкарылырга тиеш. Мин татар халык җырларын җырларга яратам. Алар татарча, мотор. Ойсинәнең әнисе Айгөл ханым да үзе музыка укытучысы. Мөслим балалар сәнгать мәктәбендә укыта, ләкин бүгенге яшь вокалистлар конкурсы аның өчен дә мөһим булган. Бик дулкынландым бүген, чөнки ул беренче тапкыр бүген шушындый зур конкурста беренче тапкыр үзен сыната. Минем өчен бик тә дулкынланган көн бүген. Мөслимләр конкурска 4 килгәннәр. Балаларның әлеге конкурста катнашулары үзләрен клиент укытучылары алдында күрсәтер өчен яхшы мәйдан, чөнки күбесе соңыннан бирегә һөнәри белем алырга килә. Элмәтнең үткәргән һәрбер конкурсына теләп йөрибез, чөнки монда гына профессионаллар, белгечләр, үзебезнең күп кенә укучыларыбыз шушында белем ала, шушы клиенттә, һәм инде кире безгә алар эшкә кайталар, шунысы куанычлы. Алсамир ва Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мәктәп укучылары спартакиадасы кысаларында бүген калабызда пневматик винтовкадан ату буенча ярышлар узды. 20дән артык мәктәп катнашкан ярышта безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Юнар армия отрядларында торучы укучылар спартакиадасы 16-нчы мәктәптә үтте. Атыш буенча ярышлар калабызда 2016 елдан уза. Оештыручылар сүзләренчә төгәл ату өчен теләк кенә җитми. Во-первых, должны быть крепкие нервы. Нервлар кулнык булу, күзнең төгәллеге һәм максат кирәк. Үзегез беләсез бит биатлонда ничек атканнарын. Потому что вы сами знаете, биатлоны, как они стреляют. Тантаналы өлеш һәм җирәбә салудан соң командалар тирга юнәлде. Көтеп торучылар ату коралының үзенчәлекләре турында лекция тыңлады. Ксения Свистунова 11-нче мәктәптә укый. Кыз 2 атна элек беренче тапкыр кулына автомат ала. Тренировкаларда тырышу аңа тәҗрибәсе аз булган кеше өчен яхшы нәтиҗә 24 балл җыярга мөмкинлек бирә. На это мероприятие первый раз. Бу чарада мин беренче тапкыр мәктәптә берничә көн рәттән дәресләрдән соң әзерләндек. Минемчә, монда коралны дөрес тотарга, мишенне күрергә, дөрес итеп максат куярга кирәк. То есть хорошее зрение, правильно нацеливаться. Мондый форматтагы ярышлар кызыклы, ләкин техник үсеш бер урында гына тормый. Интерактив тирлар да бар. Ветераннар советы төрле юнәлешләрдә актив эш алып бара. Иң мөһимнәрнең берсе балаларны һәм яшьләрне хәрби патриотик рухта тәрбияләү. Узган елда совет 400 мең сумлык президент грантын җиңә һәм җиңгән акчага Әлмәтле мәктәп укучыларына электрон тир бүләк итә. Для того, чтобы наши ветераны... Ветераннар һәм укучылар яшьләр шөгыльләнә алсын өчен 3 комплектны 16-21 мәктәп һәм физик культура көллиятенә тапшырдык. Это все оборудовано передано. Лина Хасаншина, Милена Валиева, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Һәм тагын бер мәгълүмат, 20 мартта Әлмәттә приз фонды 30 мең сум булган Зур боулинг фестивале узачак. Катнашырга 4 кешедән торган командалар чакырыла. Зур боулинг спорт гаилә ярышлары сериясе. Шулай ук Әлмәт халкын һәм кунакларын флешмоб, темтум, фотозона һәм уеннар көтә. Командаларны теркәү 20 мартка кадәр сайтта бушлай башкарыла. Сезгә төшерәбез, кышкы сезонның йомгаклау фестивале 20 мартта 14 сәгатьтә шәһәр паркында узачак. Чара Татнефть компаниясе ярдәм белән оештырыла. Калабызның юбилейный спорт сараебызында Спутник һәм Чайка хоккей командалары очрашты. Әлмәтлеләр өчен мөһим роль уйнаган яшьләр хоккей лигасының Харламов кубогына барышы 4-нче матч ничек узганы алдагы материалда. 15 мартта Түбән Новгородның Чайка һәм Әлмәтнең Спутник командалары арасында узган уенда җиңелү безнең хоккейчылар өчен сезонның тәмамлануын белдерер иде. Шуны аңлагангамы Әлмәтлеләр беренче тәнәфескә кадәр ук уенны бары тик һөҗүм зонасында уздырды. Нәтиҗә озак көттерми. 4-нче минутта ук исәпне Тимофей Окружнов ача. 15-нче минутта Данила Курков 2-0 исәбен урнаштыра. Тәнәфестән соң да боз хуҗалары темпларын киметми. Икенче периодның башында ук Рәсим Шакиров Чайка хоккей командасы капкасына 3-нче алканы кертә. Моннан соң Түбән Новгород командасының капкасына Артур Джилавян баса һәм кунаклар 3-1 исәбен урнаштыра. Ә уенның ортасында Шакиров 2-нче алкасын кертә һәм Әлмәтләргә 3 голга өстенлекне кайтара. Ахыргы исәп Чайка командасы уенчысын буздан чыгарга шурнаша. 52-нче минутта Радель Галеев төгәл була. 5-1 Әлмәтнең Спутник командасы җиңүе белән тәмамлана. Уен 5-1 Әлмәтнең Спутник командасы җиңүе белән тәмамлана. 3 җиңүгә кадәр сериясендә исәп тигезләшә 2-2. Барыда 17 мартта Түбән Новгородта хәл ителәчәк.
Бу сезгә ишткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.